Кумараның 5-нче санлы балалар бакчасында 12 октябрь иртәсе гадәти форматта башланмады. 960 санлы Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының карары үз көченә керде. Бүгеннән балалар бакчасына бары тик QR-кодлар белән генә кереп була. Коронавируска каршы вакцина саткан әти-әниләргә генә балаларын үз төркемнәренә илтү рөхсәт ителә. Бүген килдек садикка, потому что без җәйкене прививка сатканыек, без проблем инде. Бүген Лилия Гарипова улын балалар бакчасына алып килмәгән. Мин бу чикләүләргә каршы ди ул. Бар выбор дигән нәрсә. Мин шул белән кулланасым килә. Мәҗбүри барбер ясатмакчы булалар, миңа баланы садиктан алуы авыр түгел. Балалар бакчасында барлык санитар-эпидемиологик таләпләр үтәлгән. Һәр баланың тән температурасы тикшерелә, ата-аналарга битлекне салырга ярамый. Кызганычка каршы безнең хезмәткәрләр арасында да авыручылар бар. Алар больничный ди балалар бакчасы мөдире Зөһрә Зиннәтуллина. Шәфкать туташының берсе белән бүгеннән башлап иртә белән шушында постта торабыз. Әгәр дә инде әтиянең коды справкасы юк икән, без үзебез балаларны группасына кадәр узатабыз. Без инде барыбыз да аңлыйбыз, шушы эшләгән эшләр барыбыз да халкыбызның сәламәтлеге өчен эшләнгәнен. Бу чикләүләр Кукмарада кече бизнеска да йогынты ясамый калмады. Шәһәр үзәгендә урнашкан кафе ризыкны алып чыгып бирү режимында гына эшләргә мәҗбүр. Беренче көннән зыян китерә башлады. Халыкның йөрүенең QR-кодлары юк, күбесенеке QR-код булган кеше ул бары йөрмәскә тырыша инде. Бүгенге көндә бер нәрсә әйтә алмыйм. Мондый режим белән эшләсәк 2 ай это максимум. Фикерләр төрле булуга карамастан район халкы әлеге чикләүләр нәтиҗәсендә авыручылар саны кимер дип өметләнә. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Динара Хәбибуллина, Марат Сибирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.